Isai missus, is haak gaan, hem naar jaar kev, ton lim sizne. Исхакан, мин киттим ишке, баланы кара. Йылдызы, матурым, тәртип биш була. Әкерен генә матур гына бар. Кайгырма, баланы карыйм. Исәнме, Илнар Яркәев? Алло, бу кем? Илнар, син нәрсә, дус, мине танымадың, что ли, бу Исхакан? Ай, Исхакан, сәлем, дустым. Әйдә кил, минем хатыным китте, бер ярты ал, короче, мин сине көтәм. Булды, аңлашылды, килеп җитәм. Илнар, үш кеше кирәк хәзер Илхан Шакировка. Шалтыратабыз, чакырабыз. Хәзер шалтыратабыз 09-ға. 09. Алло, исәнмесез, 09 хезмәте. Закирдагы Илхан Шакировтан номеры. Әйе. Аха. Рәхмәт. Илхан абый, исәнмесез. Очрашабыз, Исхакан, мин һәм сез. Тизрәк килегез. Жермина жетер. Сау көбірек. Илхан бабыға көп керек ме? Бұл үйлер Илнар Яркәевке. Жетер анамыра эфирға бара керек әлі. Мен қолайда барам эфирға. Салайды. Этик, мила, китап құқалі. Қызым, тұқталі, от мен сенің ақшы. Пощупочка жите, мы борвал и баргит на нам. Эльнар, айде, бринчи, Илхам Шакиру рассалам. Айю. Илхам Абы, хадер Илнар Яркеев рассал. Мила салымсыз, что ли? Эти, что он вообще берели? Натурат ішмін білмін. Қызды ғатыз, натурат, понял да? Шиста пульси. Ема, ғасы радиусы, бірге Исхакан білен. Исхакан? Әй, Илнар. Илхан Шагир? Илнар Яркәй. Иқлый ол, иқлый, уятмасы. Татарлар, иқлан. Казачок, айда давай! Вау! Айда кеттек. Хайван! Баланы яхшы караган! Дуңгыз! Исхакан, Илнар Яркәев, молодцы! Мин киттем!